Татарстан муниципаль берәмлекләр советына 15 ел тулды. Район һәм авыл җирлекләре җитәкчеләре хезмәт ветераннары Казанда җирле үзидарә көнен бәйрәм итүгә җыелды. Күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Рөстәм Миңниханов барысына да рәхмәт белдерде, дәүләт бүләкләрен тапшырды. Президент программалар буенча республика районнарында юллар төзелә, фельдшер-акушерлык пунктлары, мәктәпләр, балалар бакчалары, ял итү зоналары төзелә. Безнең ишегалды чиста су проектлары гамәлгә ашырыла. Авыл бизнесын үстерүгә һәр яклы ярдәм күрсәтелә. Гражданнарның үзара салым программасы Татарстан авылларының йөзен үзгәртте. Россия президентының федераль җыенга юлламасы киләчәккә яңа мөмкинлекләр ача. Торак йортларга газ кертү проблемасы да хәл ителәчәк. Газлар кергән, авыл җиренә килгән, кешеләр яңа өйләр төзиләр, ялгызлар бар, әбиләр бар, әле кемнәргә газ кереп бетмәгән. Менә аларга уже бушлай газ кертү, ул аларның гаилә бюджетына бик күп экономия ясак. Чөнки өйгә газ кертү 60-70-80 меңгә төшә. Күп кешедә аның акча юк. Менә бу безнең күптән көтелгән хәбәр иде. Без монарга бик шат.